Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Вассалату вассаламу аля расулилла. Әмма бәгъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәрбер кешегә Бу дөньяда яшәгәндә алга барыр өчен өмет кирәк. Өмет кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә күп аятләрендә кешеләргә өмет бирә. Бу дөньяда өмет бирә һәм киләчәк дөньяга да өмет бирә. Һәм бу дөньяда таләп ителә торган нәрсәләрдән булып тора ул бәрәкәт. Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәләренә бәрәкәт бирә. Малларын арттыра, файдалы итә, күп яхшылык белән килә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, безгә өмет биреп, ягъни әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә иман китерсәк, аны без, безнең Раббыбыз дип таныгач та, аңа гыйбадәт кыла башласак, аның әмерләрен үтәп һәм ан, ул тыйган нәрсәләрдән тыелып, Бу очракта Аллаһ Тәгалә әйтә, Сезгә күк һәм җир бәрәкәтләрен ачачакмын. Моның турында Аллаһ Тәгалә безгә Әгъраф сүрәсенең 96 нчы аятендә әйтә. Вәләү әннә әһлел кура аману ваттакау ләфәтәхнә алейхим бәрәкәтин минәс сәмаи вәл ард. Әгәр дә әгәр дә кешеләр, авыл халкы, халкы, шәһәрләр халкы Иман китергән булсалар, Аллаһ Тәгаләне безнең Раббыбыз дип танып, шул сүзгә тугры булсалар, аннары соң вәттәкау, изге гамәлләр кылып, бер-берсе белән ярышып һәм Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән тыелган булсалар, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан ераклашсалар, ләфәтәхнә алейһим бәрәкәти минәс-сәмаи вәл ард, без һичшиксез, Аллаһ Тәгалә әйтә, һичшиксез аларга күк һәм җир бәрәкәтләрен ачар идек. Күк һәм җир бәрәкәтләрен ачар идек. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләне үзенең Раббың итеп таныдың икән, Бу очракта бу сүзгә тугры бул. Бу сүзгә тугры бул. Бу сүз булып кына калмасын. Тәкъвалы бул. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең ачуына китерә торган гамәлләрдән саклан. Ул кушкан эшләрне эшлә. Һәм бу очракта Аллаһ Тәгалә сине тәэмин итәчәк бәрәкәт белән. Ул сиңа үз ярдәмен күрсәтәчәк. Малыңа файда бирәчәк, бәрәкәтле итәчәк. Күк һәм җир бәрәкәтләрен ачыр идек, ди. Һәм шикләнмәгез, ди монда. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күп очракта, күп хәлләрдә, күп вакыйгаларда Һәм бу күп хәдисләрдә килә, сәхабәләре өчен бәрәкәт сорый иде. Мисал итеп, Бухари җыентыгында килә Урва исемле сәхабәдән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа бер динар бирде. Һәм бер, бер сарык сатып алырга кушты. Бер динар бирде һәм бер сарык сатып алырга кушты. Һәм ул аңа бу кеше базарга барып, сөйләшеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ике сарык сатып алды. Бер динарга ике сарык сата алды, сатып ала алды. Аннары соң шул ике сарыкның берсен сатып, тагын бер динарга бер динарлы һәм бер сарыклы булды. Ягъни базарга барды, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа бер динар биргән иде сарык алырга, ләкин ул шул бер динарга ике сарык сата, сатып ала алды. Һәм аннарысын ике сарыкны саткач та, берсен сатырга уйлады һәм бер, бер динарга сатып җибәрде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына акчасы белән һәм сарыгы белән дә килде. Әне шундый яхшы сәүдәгәр иде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа бәрәкәт сорады. Ягъни, я Аллаһ Тәгалә, бу кешегә сәүдәсендә, эшләрендә бәрәкәт бир дип. Вәләү кәнә иштара тураба ла рабиха фихи. Һәм әйтә, тапшырып, тапшыручы, әгәр дә ул, әгәр дә ул җир сатып алган булса, җир саты, җир саткан булса, бу очракта уңыш алыр иде ди. Бүтән хәдисләрдә әйтә, әйтелә, әгәр дә ул сахрада, ягъни комлы җирдә ком саткан булса, хәтта шунда да уңыш табыр иде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның бәрәкәт сораган догасы сәбәпле. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллам сәхабәләренә яхшылык тели иде. Шуңар бу сәхабәсенә дә яхшылык теләгәч тә, я Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәт бир дип сорады. Шулай ук тапшырыла Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әнәс ибн Малик янына килә. Аның өенә килә. Һәм әнисе, Әнәс ибн Маликның әнисе әйтә: "Я Аллаһның илчесе, Әнәсун хадимук, уд'уллаһ ләһу." Әнәс синең хезмәтчең булып тора. Аның өчен дога сора әле. Аның өчен дога кыл әле, дип, әнисе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әнәс ибн Малик өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога сорауны таләп итә. Һәм Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Аллаһумма аксир малаху ва валадаху ва барик лаху фима атайтаху." Я Аллаһ Тәгалә, аның малын һәм балаларын арттыр, ягъни күбит, һәм биргәнеңдә биргәнеңне бәрәкәтле ит. Аңа күп мал, балалар бир һәм аларны бәрәкәтле ит. Ягъни сәхабәсе өчен, хезмәтчесе өчен Күп мал гына сорамады, яхшы гаилә генә сорамады, бәлки бәрәкәт булу, бәрәкәтле булуын да сорады. Бәрәкәтле булуын да сорады. Һәм имам Муслим җыентыгында килгәнчә, Әнәс ибн Малик әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның өчен дога кылды бит. Фа валлахи инна мали лакасирун. Дөреслектә Аллаһ белән ант итәм, минем малым бик күп ди. Ягъни пәйгамбәребезнең догасы сәбәпле малы арттыр, артты. Ва инна валади ва валада валади ла ятаадуна ала нахвил миа аль-яум. Һәм минем балаларым, һәм балаларымның балалары йөздән дә артык диде. Ягъни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, малы күп булсын, балалары күп булсын һәм бәрәкәтле ит дип, һәм балаларым йөздән артты диде. Ягъни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең догасы сәбәпле. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әгәр дә кешеләр өйләнешкән булсалар, аларга әйтә иде: "Баракаллаһу лак ва барака алейк ва җамаа бәйнакума фил хайр" яки "Баракаллаһу лакума ва барака алейкума ва җамаа бәйнакума фил хайр". Я Аллаһ Тәгалә боларга бәрәкәт бир, боларны бәрәкәтле ит һәм аларны яхшы тормышта җый ди. Ягъни бер, бергә яхшы тормышта яшәсеннәр иде. Ягъни күрәбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тырыша иде һәрбер вакытны, һәр вакытны сәхабәләр өчен бәрәкәт сорарга. Һәм бездә инде әгәр дә берәр кеше безгә яхшылык кылган булса, әгәр дә берәр кешенең тормышы, гыйлеме, малы, берәр нәрсәсе безне гаҗәпләндергән булса, без аның өчен бәрәкәт сорарга тиешбез. Хәтта бер вакытны, бер вакытны бер сәхабә икенче сәхабәнең кыенганын күрде. Һәм менә шул кыенган сәхабә ак тәнле иде. Һәм гарәпләр өчен бу бик гаҗәеп иде. Яни алар арасында ак тәнле кешеләр бик әз иде. Шуңар аларга гаҗәеп булды. Һәм бу инде кызыкты шундый тәнгә. Һәм һәм мин моның сыман тәнне бер хәтта яшь кызларда да күрмәгән күргәнем юк дип, хәтта кияүгә чыкмаган яшь кызлар өйдә өйдә капланып утыра торган, хәтта шундый тәнле булмый дип ант итте. Һәм теге кыена торган сәхабә аңын югалтты. Һәм берничек тә моны уята алмадылар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килделәр һәм менә бу кыйссаны сөйләделәр. Күз тидерде, ягъни күз тидерде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ачуланып Бу сәхабәсен ни өчен, ни өчен син аның өчен бәрәкәт сорамадың? Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә өйрәтә һәм әйтә, әгәр дә сезне малларыгыз, балаларыгыз, машиналарыгыз, өйләрегез, байлыгыгыз, гыйлемегез, хәтта үз үзегез үз үзегезне гаҗәпләндерсә дә, бу очракта шул мал өчен Үзегез өчен бәрәкәт сорагыз, ди. Бәрәкәт сорагыз. Я Аллаһ Тәгалә, миңа гыйлемемдә, гыйлемемдә бәрәкәт бир. Я Аллаһ Тәгалә, минем машинам, машинамда бәрәкәт бир. Я Аллаһ Тәгалә, минем балаларымда бәрәкәт бир. Менә шулай итеп мусульман кеше үзе өчен һәм кардәшләре өчен сорарга тиеш. Һәм инде шул, әгәр дә кеше, әгәр дә кеше шулай дип әйтсә, Бу очракта күз тимәячәк. Күз тимәячәк. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әгәр дә аңа балаларны алып килгән булсалар, ул шулай ук алар өчен бәрәкәт сорый иде. Абу Муса әл-Ашари тапшырганча әйтә, минем балам туды, диде. Минем малай туды. Һәм бу туган малайны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына китерде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа Ибраһим исемен бирде. Аннары соң финик, финикны чәйнәде дә аның авызына сылады. Һәм бәрәкәт бала өчен бәрәкәт сорады һәм бирде миңа, диде. Һәм ул Абу Муса әл-Ашариның иң беренче балаларыннан булды. Ягъни күрәбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңа баланы алып килгәч тә нәрсә эшли? Исем бирә, аннары соң финикны каптыра, аннары соң инде бу бала өчен бәрәкәт сорый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта балалар өчен дә бәрәкәт сорый иде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Иза раа ахадукум мин ахихи ау мин нафсихи ау мин малихи ма юъҗибуху фальюбарик фа иннал айна хаккун." Әгәр дә берәрегез үзенең кардәшеннән яки үзеннән яки малыннан аны гаҗәпләндерә торган ягъни аңа ошый торган нәрсәне күргән булса, фәльюбәррикһу ди. Аның өчен бәрәкәт сорасын ди. Аның өчен бәрәкәт сорасын, фа иннал айна хаккун, дөреслектә күз тию ул хак ди. Күз тию ул хак. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм монда исбатлый безне, безгә яшерен гыйлем хакында. Без беләбез, безнең ике гыйлем, ике төр гыйлем бар бу дөньяда. Ул яшерен булган гыйлем һәм ачык булган гыйлем. Ачык булган гыйлемне без мәктәпләрдә өйрәнәбез. Ул математика, физика, химия. Э, аны инде кешеләр үзләренең тәҗрибәсенә карап, үз э, тикшерүләргә карап, менә шулай өйрәнәләр. Ә бар безнең яшерен гыйлем. Яшерен гыйлем. Ул гыйлемне без Аллаһ Тәгаләдән генә ала алабыз. Без кайчан әйтәбез ла илаһа иллаллаһ. Бу очракта без кире кагабыз шул яшерне, яшерен гыйлемне беренчедән. Ягъни, әгәр дә берәр гыйлем, әгәр дә берәр, берәр нәрсә, берәр хәбәр, берәр сүз яшерен гыйлемнән булган булса, беренче эшебез бу гыйлемгә караганда ул ышанмау. Ул ышанмау. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм яки Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә яки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм моны хәбәр иткәнчегә кадәр. Моңар моны хәбәр иткәнчегә кадәр. Чөнки без әйтәбез ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка хак илаһ юк дибез. Һәм моның белән без исбатлыйбыз нәрсәне? Без әйтәбез, Без Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз һәм Аллаһ Тәгалә хәбәр иткән хәбәрләргә генә ышанабыз. Без фәрештәләргә ни өчен ышанабыз? Чөнки Аллаһ Тәгалә хәбәр итте. Ә Аллаһ Тәгалә хәбәр итмәгән булса, без ышанмас идек. Без җиннәргә ни өчен ышанабыз? Чөнки Аллаһ Тәгалә хәбәр итте. Аллаһ Тәгалә хәбәр итмәгән булса, без аңа ышанмас идек. Шулай ук кабер хәлләре, кабердә булачак хәлләр, Шулай ук кыямәт көнендә булачак хәлләр, шулай ук җәннәт, җәһәннәм, саваплар яки гөнаһлар, бу бөтенесе бәйле Аллаһ Тәгаләнең хәбәренә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә моның хакында безгә хәбәр итми икән, бу очракта без үзебездән моны әйтә алмыйбыз. Үзебездән моны әйтә алмыйбыз. Бу гамәл өчен шул кадәр савап була. Бу гамәл гөнаһлы дип. Кыям, э, кеше үлсә, менә шулай шулай була дип. Без моны бер дә әйтә алмыйбыз. Аллаһ Тәгаләнең китабыннан яки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүзеннән ишеткәнчегә кадәр. Һәм менә күз тию дә. Күз тию ул ачык гыйлемгә э, ачык гыйлемнән түгел. Аны физика, химия аша өйрәнеп булмый. Күз тию ул яшерен гыйлемгә кагыла. Яшер, яшерен гыйлемне. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, сез күз тиюгә ышанырга тиешсез монда. Фа иннал айна хаккун күз тию ул хак ди. Ягъни бар ул. Һәм моңар ышанырга тиешбез. Һәм сакланырга тиешбез. Шуңар әйтә, әгәр дә берәрегез кардәшеннән, үзеннән, малыннан, хәтта үзеннән гаҗәпләнсә, үзенә үзенең эше, сүзе, гыйлеме, гыйлемен ошаткан булса, бу очракта үзе өчен ашыксын, кардәше өчен һәм үзе өчен ашыксын бәрәкәт сорарга. Аны гарәп теле белән дә була, аны үз телендә дә була. Гарәп телендә була инде. Баракаллаху ләху берәр кешегә кеше өчен булса яки э, әйткән булсаң баракаллаху ләк яки алейк дип яки фика дип э, үзең өчен баракаллаху фия ли Алейя дип, яки татарча инде үз телеңдә, Я Аллаһ Тәгалә, миңа бәрәкәт бир, яки Я Аллаһ Тәгалә, мине бәрәкәтле ит, дип әйтү дә дөрес булачак. Күз тимәс өчен бу саклану булып тора. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, аша, аша, ашый торган ризыкларыбыз өчен шулай ук бәрәкәт сорарга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә иде, Аллаһумма барик лана фима ат'амтана Аллаһумма барик лана фихи ва ат'имна хайран минху. Я Аллаһ Тәгалә, безгә бирелгән ризыкны бәрәкәтле ит һәм аннан да хәерлесен бир. Дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кыла иде ашагачта. Ягъни, я Аллаһ Тәгалә, ризыгымны бәрәкәтле ит, файдалы булсын ул, зарар белән килмәсен ул, һәм аннан да хәерлесен бир. Аннан да хәерлеген бир, хәерлесен бир. Шулай ук безне ашаткан кешегә шулай итеп дога кылырга кушты. Әгәр дә берәр кеше, кеше безне ашаткан булса, ризык биргән булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә иде, әйтегез, Аллаһу барик лахум фима разактахум. вагфир ләхум вархамхум. Я Аллаһ Тәгалә, аларга аларның ризыкларына бәрәкәт бир. Син син аларга биргән ризыкларына бәрәкәт бир. Аларның гөнаһларын гафу ит һәм аларга рәхмәтеңне күрсәт. Ягъни, әгәр дә мәҗлестә булсагыз, яки кунакка килсәгез, яки берәр кеше чакырса сезне, ашаткан булса, бу очракта шулай дип әйтегез ди. Я Аллаһ Тәгалә, син аңа биргән ризыгыңда бәрәкәт бир, яки бәрәкәтле ит биргән ризыгыңны, аңа биргән ризыгыңны. Һәм аның гөнаһларын гафу ит, һәм аңа рәхмәтеңне күрсәт. Һәм әгәр дә берәр кеше сезгә Аллаһ Тәгалә сезгә бәрәкәт бирсен дип әйткән булса, сез дә аңа җавап бирергә тиешсез, сиңа да Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип. Әгәр дә берәр кеше сезгә әйткән булса, я Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен дип, син сез дә аңа җавап бирергә тиешсез, сиңа да Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип. Ничек моның турында Гайша анабыз тапшыра. Ничек Аиша әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә сарык бүләк иттеләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу сарыкны бүлгәләде. Һәм Гаиша менә бу сарык кисәкләрен төрле кешегә җибәргәч, хезмәтчесе кайткач әйтте, э, хезмәтчесеннән сорый, нәрсә дип алар җавап бирделәр син аларга ит биргәндә? Алар әйттеләр миңа, Аллаһ Тәгалә сезгә бәрәкәт бирсен дип. Һәм Гаиша әйтә, Ва фихим баракаллаһ. Һәм аларга да Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен. Без аларга алар сүзләре белән кайтарабыз, диде. Һәм безгә әҗеребез булачак, диде. Һәм безгә әҗер булачак, диде. Әни Аиша анабыз өйрәтә һәм э, әгәр дә берәр кеше безгә бәрәкәт сораган булса, без дә аның өчен бәрәкәт сорарга тиешбез. Шулай ук, шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям э, өйрәтә, әгәр дә берәр нәрсәне сатып алган булсак, берәр нәрсәне, берәр хайванны сатып алган булсак, яки берәр коралны сатып алган булсак, яки машинаны бүгенге вакытта сатып алсак, бу очракта, бу очракта аның өчен бәрәкәт сорарга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иза афада ахадукумул җарията ау ал-мар'ата ау дабба" Әгәр дә берәрегез кол сатып алган булса, яки өйләнгән булса, яки үзенә атланыр өчен хайван алган булса, ягъни ат яки дөя сатып алган булса, фальяхуз бинасиятиха башының алдын тотсын, башының алдын тотсын һәм бәрәкәт сорасын. Һәм бәрәкәт сорасын. Ягъни өйләнгән булсаң, хатыныңның башына куясың кулыңны һәм бәрәкәт сорыйсың. Яки машинаңны алган булсаң, машинаның алдына куеңны кулыңны куясың һәм бәрәкәт сорыйсың. Сар, э, сарык, сыер, ат сатып алган булса, аның башына куясың кулыңны һәм бәрәкәт сорыйсың. Һәм әйтәсең, бәрәкәт сорагач, шундый сүзләрне әйт ди. Я Аллаһ Тәгалә, мин аның хәерлесен сорыйм. Һәм мин аның зыяныннан, зарарыннан сыенамын сиңа. Мин синнән аның хәерлесен сорыйм һәм аның зарарыннан синнән сыенамын. Дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай итеп Аллаһ Тәгаләдән сорарга кушты. Шулай ук Аллаһ пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям э, малларыбыз бәрәкәтле булсын өчен, тормышыбыз бәрәкәтле булсын өчен безне чакыра хәләл малдан, хәләл кәсептән, Хәләл кәсепкә, хәләл мал белән яшәргә. Абу Саид Әл-Худридан тапшырыла, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Фаман яхуз малан бихаккихи" Кем малны тапты хак белән, ягъни харамга кермичә, юбарак лаху фихи, аңа бәрәкәт бирелер. Шул малында әз булса да бәрәкәт бирелер. Ва ман яхуз малан бигайри хаккихи, ә кем харамга кереп малны тапкан булса, фамасалуху камасалил лази яъкулу ва ла яшба. Аның мисалы ашап туя алмаган кеше сыман булачак диде. Ягъни мал, мал күп килсә дә, харам юл белән кәсеп ителгән малга бәрәкәт бирмәячәк. Һәм ул мал, мал, мал аңа файда белән килмәячәк. Хәсрәт белән генә киләчәк. Шуңар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям монда безне чакыра хәләл кәсепкә һәм һәм кисәтә харам булган кәсептән. Әгәр дә кәсебебез хәләл булса, әз малда безгә бәрәкәтле һәм файдалы булачак. Әгәр дә кәсебебез харам юл белән табылган булса, бу очракта без ашап туя алмаган кеше сыман булачакбыз. Ашый, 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 ләкин берничек тә туя алмый. Шулай ук, шулай ук малны алганда яки биргәндә киң күңел белән бирергә һәм алырга кирәк. Киң күңел белән бирергә һәм алырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Инналлаһа ябтали абдаху бима атаху". Дөреслектә Аллаһ Тәгалә биргән малда кешене сыный, биргән малында кешене сыный. Фәмән радия бима касамаллаһу ләһу баракаллаһу ләһ. Әгәр дә ул аңа Аллаһ Тәгалә биргән мал, малдан разый булса, канәгать булса, бу очракта Аллаһ Тәгалә аның малын арттыра һәм киңәйтә, ягъни күп итеп бирә. Байлыгын арттыра. Әгәр дә кеше ризалыксыз күрсәтсә, тәкъдиргә карата Аллаһ Тәгаләгә зарланса, ләм юбарик ләху, аңа бәрәкәт бирелмәс. Хәсрәттә калачак кеше. Хаким ибн Хизам бер вакытны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә һәм әйтә. Һәм безгә тапшыра, тапшырып әйтә. Сәәлту Расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям фа а'тани. Мин Аллаһның илчесеннән сорадым һәм ул миңа бирде. Сумма сәәлтәһу фа а'тани. Аннары соң тагын сорадым һәм ул тагын бирде. Сумма сәәлтәһу фа а'тани. Аннары соң тагын сорадым һәм ул тагын бирде. Аннары соң әйтте: "Я Хаким, инна һаза малун хадратун хулватун." Дөреслектә бу мал яшел, хулватун, баллы. Ягъни кеше омтыла шул малга. Фаман ахаза би сахавати нафсин бурика лаху фихи. Кем бу малны киң күңел белән алган булса, бу очракта аңа бәрәкәт бирелер. Ва ман ахаза би ишрафи нафсин, ә кем саранлык белән алган булса, ләм юбарак лаху фихи, аңа бәрәкәт бирелмәс. Ул ашап туя алмаслык кеше сыман булачак, диде. Ягъни мөэмин кеше ул канәгать булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул инна Рабби ябсуту ризка лиман яша'у мин ибадихи ва якдиру лах, ва ма анфактум мин шай'ин фахува юхлифу, ва хува хайрур разикин." Әгәр дә дөреслектә Раббың кемгә тели ризыкны киң итеп бирә, ә кемгә тели тар итеп бирә. Әгәр дә Аллаһ юлында берәр нәрсә чыгарган булсагыз, Аллаһ Тәгалә аны сезгә алмаштырып бирә. Ва хуа хайрур разикин. Һәм ул ризык бирүчеләрдән иң хәерлесе. Курыкмагыз, ди Аллаһ Тәгалә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу Беркайчан да садака ул малны киметми, ди. Ул арттыра гына, чөнки Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде, аны алмаштырачакмын дип. Ягъни биргән малыгызны алмаштырып бирәчәкмен дип. Шулай ук Абу Хурайрадан тапшырыла, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ма мин яумин юсбихул ибаду фихи илля малакан янзилан". Һәр көнне кеше тора торган һәр көнне Ике фәрештә бар. Һәр иртәнге вакытта ике фәрештә иңә. Һәм берсе әйтә, Аллаһумма ати мунфикан халафан. Я Аллаһ Тәгалә бирүченең малын арттыр, алмаштырып бир. Ә икенчесе әйтә, Аллаһумма ати мумсикан талафан. Үзенең малын саранлыгы белән тоткар, тоткан кешене, тоткарлаган кешене хәсрәтле ит, малын хәсрәткә төшер ди. Ягъни бу хадисләр белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям чакыра нәрсәгә? Чакыра яхшылыкны, файданы китерергә үзебезгә генә түгел, бәлки кардәшләребез турында да уйларга. Бәлки кардәшләребез дә турында уйларга. Чөнки садака чынлыкта ул акча ниндидер акча гына бирү түгел. Садака ул бүтән кешегә файда китерү. Садака ул файда китерү. Кеше бүтән кешегә файда китерә ала киңәш белән. Кеше бүтән кешегә файда китерә ала кулы белән берәр нәрсә ясап биреп. Кеше бүтән кешегә файда китерә ала акчалата. Ягъни бүтән кешегә файда китерү юллары бик күп. Һәм менә бу бөтен юллар да садака дип атала. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям монда монда менә шундый гамәлләрнең өстенлеген күрсәтә. Ягъни әгәр дә син файда бүтән кешеләргә файда китерергә тырышсаң, Аллаһ Тәгалә шул файданы сиңа кайтарачак. Ягъни кайчан без үзебез өчен файда китерәбез, ул файда безнең өчен генә була. Ә кайчан без файда бүтән кешеләргә тырышабыз, эшләргә, бу очракта бу файда бу кешеләргә була һәм сиңа да була, сиңа да кайта. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый эшләр, эшләр бүтән эшләргә карата өстенрәк дип безгә хәбәр итә. Шулай ук тугрылык булырга тиеш. Әгәр дә без бер-беребез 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 белән мөгамәләт корсак, бу очракта без бер-беребезгә тугры булырга тиешбез. Алдамаска тиешбез. Әгәр дә алдау, хыянәт мөгамәләгә керә икән, бу очракта безнең тормышыбыздан бәрәкәт алына. Киресенчә, әгәр дә бер-беребезгә тугры булсак, алданма алдамасак, Аллаһ Тәгалә безгә өмет бирә һәм һәм бәрәкәт бирә. Аллаһ Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм миңа моңар мисал итеп китерә. Бу мисал гына булып тора. Әл-бай'ани бил хияр ма лам ятафаррака. Сатып алучы һәм сатучы сатучының әл-хияр бар. Ягъни сайлау бар. Сайлый алалар. Сәүдәне дәвам итергә яки сәүдә сәүдәне туктатырга. Ма лам ятафаррака. Бер-берсеннән киткәнчегә кадәр. Таралганчыга кадәр ди. Фа ин садака ва байяна, әгәр дә алар бер-берсенә тугры булсалар, Сатучы сатып алучыга карата, сатып алучы сатучыга карата тугры булса, вә бәйяна һәм аңлатсалар, бер-берсенә алдамасалар, хыянәт кылмасалар, сәүдәгәр мисал итеп гаеп булса, кимчелек булса, кимчелекләрне әйтә. Яки бәясе бәясен дөрес итеп әйтә. Сатып алучы алдан алдамый аны, бүтән җирдә бүтәнчә саталар дип. Яки бүтән ниндидер хәйләләр кылмый. Бу очракта бурика ләхума. Бу очракта аларның сәүдәләренә бәрәкәт бирелә. Ягъни сатып сатучының акчасын алган акчасына бәрәкәт биреп булачак. Сатып алган кешегә шул сатып алынган малында бәрәкәт булачак. Ва ин кәзәбә, әгәр дә ялган сөйләсәләр, ялгансалар, ва кәтәмә һәм яшерсәләр бер-берсеннән, Мухикат бәрәкәту бәйгыһима. Бу очракта малларының бәрәкәте китәчәк ди. Юк булачак. Булмаячак. Шуңар тугры булырга кирәк. Бу мисал гына. Ә бу бу бөтен мөгамәләләргә кагыла. Әгәр дә бер кеше икенче кеше белән ниндидер эш эш кора икән, әгәр дә алар бер-берсенә хыянәт кылмасалар, ялган әйтмәсәләр, бер-берсеннән яшер, яшермәсәләр, бу очракта аларга бәрәкәт бирелә. Кайбер очракта кеше уйлый, ягъни алдыйм әле, әйтмим әле дип файда үзенә теләп. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, бу әйберләрдә файда булмаячак. Ул сиңа син отышың күбрәк булса да, отышың күбрәк булса да, ул сиңа хәерле булып кайтмаячак, файдалы булмаячак. Шулай пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иртәнге вакытны кулланырга чакыра. Иртәнге вакытны кулланырга чакыра. Берәр эшләребезне башласак, яки сәүдәләребезне башласак, яки гыйлем алуыбызны башласак, иртәнге вакытны куллан. Имам Әхмәд җыентыгында килә, Сахр аль-Гамиди исемле сахабәдән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһумма барик ли уммати фи букуриха". Я Аллаһ Тәгалә, уммәтемнең иртәнге вакытын бәрәкәтле ит. Уммәтем өчен, уммәтем өчен, минем уммәтем өчен иртәнге вакытны бәрәкәтле ит. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аның вакытыннан алып кыямәт көненә хәтлек булачак өммәте өчен дога кыла, кайгыра, бәрәкәт сорый. Һәм монда аера аеручан булган дога ул инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям иртәнге вакытта башланган эшләр өчен бәрәкәт сорый. Һәм иртәнге вакытта башланылган эшләр алар бәрәкәтле булачак. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сөннәтенә эшләребезне туры китерергә кирәк. Әгәр дә без эшләребезне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтенә туры китереп эшләгән булсак, бу очракта, бу очракта Аллаһ Тәгалә һәрбер эшебездә бәрәкәт бирәчәк. Абу Дауд җыентыгында килә. Вахши ибн Харбин исемле кешене кеше тапшыра әтисеннән, әтисе бабаеннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Әннә асхабын Наби саллаллаһу алейхи ва саллям калу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабаларына, сахабалары Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорадылар. Я Аллаһның илчесе, инна нәкулу ва ла нашба. Я Аллаһның илчесе, күп очракта без ашыйбыз һәм туя алмыйбыз. Менә шулай була. Ягъни ашыйбыз, ләкин туеп булмый. Һәм пәйгамбәребез әйтте, "Фәләаллакум тафтарикун", бәлки сез аерым-аерым ашыйсыздыр. Бер бергә җыелып ашамыйсыздыр. Әйе диделәр. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Фаҗтамиу аля таамикум". Җыелыгыз, бергә ашагыз. Ризык янына бергә җыелып ашагыз. Вазкуру смаллахи алейхи һәм Аллаһ Тәгаләнең исемен искә төшерегез. Юбарак лакум фихи. Аллаһ Тәгалә шул очракта сезгә бәрәкәт бирәчәк. Ягъни кеше табын алдында күбрәк булган саен ризык файдалырак һәм бәрәкәтлерәк булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Таамул иснәйн, ике кешенең ризыгы өч кешегә җитә. Өч кешенең ризыгы дүрт кешегә җитә диде. Ягъни бәрәкәтле булачак диде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, монда Аллаһ Тәгаләнең исемен искә төшерергә. Менә шулай итеп, һәрбер эшебездә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өйрәткән тәгълиматларга туры китереп эшләгән булсак, без безнең эшләребез бәрәкәтле булачак, малларыбыз бәрәкәтле булачак, тормышыбыз бәрәкәтле булачак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Ибн Аббастан э, Ибн Аббастан тапшырыла, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әл-баракату танзилу васата таам". Бәрәкәт ул ризык уртасына иңә. Факулу мин хафатайхи. Шуңа ризыкның табынның уртасыннан түгел, ә кырыйларыннан ашагыз ди. Вала таъкулу мин васатихи. Уртасыннан ашамагыз ди. Уртасыннан ашамагыз ди. Ягъни бәрәкәт бөтен кешеләргә дә булсын өчен, бәрәкәт бөтен кешеләргә дә җитсен өчен. Шулай ук ашагач бармакларыңны ялау, табынны э, ипи белән яки телең белән ялау, ипи белән яки сыртып кую. Ничек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Кана иза акала тааман ла'iqa асабиху асаби'аху саласа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ашаган булса, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гадәтенчә өч бармагы белән ашый иде. Әгәр дә ашаган булса, өч бармагын да ялый иде. Вә һәм әйтә иде, Иза саката лукмату ахадикум фальюмит анха аза. Әгәр дә берәрегезнең ризыгы җиргә төшкән булса, зыян э, булган нәрсәне, э, тузан кунган яки җир кунган урынны алып куегыз яки кисеп алыгыз, фальякульха, ә калганын ашагыз. Ягъни пычрак булган урынны алыгыз шул ризыктан, яки кисеп, яки ватып, яки юып. Ә инде шул төшкән ризыкны ашагыз ди. Вәлә ядаха лишшайтан, һәм шайтанга калдырмагыз. Шулай ук безгә безнең савытларыбызны чистартырга куша иде. Фа иннакум ла тадруна фи айи таамикум барака, дөреслектә сез ризыкның нинди өлешендә бәрәкәт булганын белмисез, диде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә иде, "Иза кана ахадукум фальял'ик фальял'ак асаби'аху". Әгәр дә берәрегез ашаган булса, бармакларын яласын. Чөнки ул белми, хәтта ризыкның бәрәкәте бәлки шунда бармакларыңа кунып калды бәлки. Дип бармакларыңны яла ди. Шулай ук тормышыбызга бәрәкәт китерә торган нәрсәләрдән, тормышыбызны яхшырта нәрсә, яхшырта торган нәрсәләрдән булып тора ул туганнар белән аралашу. Туганнар белән аралашу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман ахабба ан ябсута лаху фи ризкихи ва юнсаа лаху фи әсәрихи фальясил рахимаху". Әгәр дә берәрегез ризыгыңның ризыкның киң булуын. һәм гомереңнең озын булуын тели икән, туганнары белән аралашсын ди. Туганнары белән аралашсын ди. Һәм шулай ук әйтелә, Тәалламу мин ансабикум ма тасилуна бихи архамакум. Туганнарыбыз белән белән бергә аралашыр өчен туганнарыгызның кем икәнен өйрәнегез. Ягъни нәселегезне өйрәнегез ди. Һәм өйрәтегез. Чөнки әгәр дә өйрәнмәсәк яки балаларыбызга өйрәтмәсәк, бу очракта туганнар арасында элемтә булмаячак. Фа инна силата рахим мухиббатун фи әхл. Дөреслектә кем туганнар белән аралаша, шул кешегә Аллаһ та, шул кешегә карата Аллаһ Тәгалә туганнары арасында мәхәббәт бирә. Шулай ук малы арта, гомере озыная дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Һәм соңгысы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гаделле булырга кушты. Ягъни гаделлекнең капма-каршысы золымлык. Кешенең хакын алу. Ә әгәр дә кеше гаделле булса, кешенең хакына кермәсә, бу очракта Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһу акбар, Аллаһу.